Biz musulmonlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin vaqtında yaşagan, аны tanып, аңа итәгать итеп, аңа булышып йөргән кешеләрне, ягъни сахабаларны яратабыз. Чөнки аларны Аллаһ яратты. Чөнки аларны Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям яратты. Алардан Аллаһ һәм аның илчесе разый булдылар. Бүгенге хутбабызда иншалла шундый бер кеше белән таныштырып китәсе килә. Башта аның менә бу фазилатларын укып китәсе килә. Ул исламны беренче кабул иткән 8 кешенең берсе. Ул исән вакытта җәннәт белән сөендерелгән 10 кешенең берсе. Ул Гомар радиллаһу анху үлгәннән соң халиф сайлаган 6 шура әһленең берсе. Ул Аллаһ илчесе исән вакытта ук фатва бирергә рөхсәт ителгән кешеләрнең берсе, зур галим булган, җаһилият чорындагы исеме аның Габдурамр. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям аңа Габдурахман дигән исем биргән. Габдурахман ибн Гауф радиллаһу анху. Абдурахман ибн Гауф радиллаһу анху Ас-Сиддиқ Абу Бакр радиллаһу анху ислам динен кабул иткәннең икенче көндә исламны кабул итә. Һәм инде беренче мөселманнар Аллаһ юлында күргән бөтен газапларны үзе сизә, үзеннән үткәрә. Һәм менә шу газаплар Аллаһ Тәала юлында булган сынаулар бөтен сахабаларны ныгыткан кебек аны да ныгыталар. Аның иманы нык була, аның тақвалыгы нык була һәм инде ул бик тыйнак һәм сабыр кешегә әйләнә. Соңыннан инде Мәккә шурын Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның дәгъватының Мәккә шурында түзәрчә калмагач мөшрикләр бөтен инде законнарны кишеп дип әйтик инде мөселманнарны эзәрлекли башлагач, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям бер төркем сахабаларга Эфиопияга күчергә рөхсәт итә. Алар арасында Габдурахман ибн Гауф та була. Соңыннан Габдурахман ибн Гауф радиллаһу анху кире Мәккәгә әйләнеп кайта. Соңыннан Аллаһ илчесенә үзенә хиҗрат кылырга рөхсәт ителгәч, Мәдинәгә мөселманнар белән динен саклап күчеп китә. Мәдинәгә баргач, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям иң беренче эшләреннән аның ансарларны, ягъни Мәдинәдәге мөселманнарны һәм мухаҗирләрне Мәккәдән күчеп килгән мөселманнарны туганлаштыру була. Һәм Габдурахман ибн Гауф радиллаһу анхуны Саъд ибн Рабига ал-Ансари белән туганлаштыралар. Һәм тегесе Габдурахманга булай итеп әйтә: "Эй кардәшем ди, мин Мәдинә әһелләренең иң бае. Минем 2 бакчам бар, минем 2 хатыным бар. Кара, кайсы бакча ошый, мин аны синең өчен бушатырмын, сиңа бүләк итермен. Минем 2 хатыным бар, кара сайлап ал, кайсы ошый, мин аңа талак бирмен. Аллаһ ризалыгы өчен гыйддәт вакыты үткәч аны хатын итеп алырсың" ди. Ләкин Габдурахман ибн Гауф әйтә: "Аллаһ разый булсын" ди. "Малыңны һәм гаиләңә Аллаһ Тәала бәрәкәт бирсен, ләкин син миңа базарның кайда икәнен күрсәт" ди. Һәм Габдурахман ибн Гауф радиллаһу анху ипләп кенә кәсеп кыла башлый. Сата, ала һәм ул мәхрлек акча җыйганнан соң өйләнеп куя. Бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям янына ул яхшы киемнәрен киеп, ислямайлар хуш исләр сөртеп инде матурланып килә һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям аннан сорый: "Ни сәбәпле син шулай бизәндең?" дип. "Ни сәбәпле үзеңне яхшы кыяфәткә китердең?" дип. Абдурахман ибн Гауф әйтә: "Мин дә өйләндем, эй Аллаһ илчесе" ди. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям сорый аннан: "Син ди мәхр буларак хатыныңа нәрсә бирдең соң?" ди. Абдурахман ибн Гауф әйтә: "Мин аңа хөрмәт төше күләмендә алтын бирдем" ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ул вакытта ким дигәндә бер сарыкны шалып, валима, ягъни никах мәҗлесе үткәреп ал. Аллаһ синең малыңны бәрәкәтле кылсын" ди. Һәм Габдурахман ибн Гауф әйтә: "Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның шушы дугасыннан соң дөнья миңа каршы бурылды" ди. Ягъни шул хәтле бөтен әйбердә дә уңыш күрә башладым" ди. Дөнья миңа үзе әйткәнчә инде дөнья минем өчен уңай булды ди. Мин хәтта уйлый башладым, җиргә төшкән бер ташны күтәреп алсам, аның астыннан алтын яки көмеш чыгыр ди. Көтмәгән җирдән Аллаһ Тәала үзенең бәрәкәтләрен ачты ди. Ибн Гауф, Габдурахман ибн Гауф Аллаһ юлында җаны, тәне һәм малы белән көрәшкән кеше. Ул Бадр һәм Ухуд сугышларында катнаша. Монсы инде җаны белән катнашу дип әйтик, тәне белән. Шулай ук инде ул Аллаһның сүзе өстен чыксын өчен бөтен тырышлыгын куя һәм мал белән дә ул Аллаһ Тәаланың юлында
Qurban итә дип әйтик. Аллаһ Раббыбыз Qur'анда әйтә: "Фаттақуллаха мастатаътум васмаъу ва атиъу ва анфиқу хайран ли анфусикум ва ман юқа шухха нафсихи фаулаика хумул муфлихун. Ин туқридуллаха қардан хасанан юдаифху лакум ва яғфир лакум валлаху шакурун халим. Алимул гайби ва шахадатил азизул хаким." Аллаһ Раббыбыз мусульманнарга мөрәҗәгать итә. Эй мөминнәр, Аллаһ Тәгаләгә итагать итүдә тырышыгыз, һәм булдырганча аннан куркыгыз. Вагазларны тыңлагыз, ишеткән әмерләрне үтәгез, тыелган нәрсәләрдән тыелыгыз. Үзегезгә үк хәерле булып кайтачак малларны Аллаһ юлында тотыгыз. Кем нәфсен саранлыктан сакласа, ул уңышка ирешер. Әгәр сез Аллаһ ризалыгы өчен аның юлында малларыгызны тотсагыз, аның әҗере сезгә артып кайтачак. Аллаһ гөнаһларыгызны ярлыкар. Аллаһ изгелек кылучыларга карата рәхмәтле, аларга карата йомшак. Ул Аллаһ яшерен һәм ачык эшләрне белүче, бүтән нәрсәдән өстен һәм барча эшләрендә хикмәтле ди. Менә бу аятларда Аллаһ Тәгалә Аллаһ юлында тоткан акчаларның кешегә үзенә үк, тоткан малларның үзенә үк файда булып кайтачагын әйтә. Һәм әлбәттә сахабалар булдыра алганча шушыларны эшләделәр. Нашы Габдурахман ибн Гауф турында да аның тормышыннан да бер-ике мисал китереп китәсе килә бу мәсьәләдә. Бер вакыт Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларына әйтә: Аллаһ юлына бер отряд җибәрәм ди, мушрикларга каршы сугышырга, шуңа булдыра алганча садакаларыгызны бирегез ди. Шушы сүзләрне ишетеп бетерү белән Габдурахман ибн Гауф радиллаһу анху өенә чаба. Һәм инде ашыгып Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә һәм әйтә: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, минем 4000 бар ди. 4000 динарым. Шуның 2000-ен мин Раббыма бирәм, бурыч буларак ди." Ягъни бурыч дигәндә инде без бу дөньяда тотабыз һәм әҗрен теге дөньяда Аллаһ Тәгалә безгә кайтара дигән сүз. Һәм ди 2000-ен мин үземнең гаиләмнең нафакасына калдырам ди. Гаиләне тәэмин итер өчен калдырам ди. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям янәдән Габдурахманга дуга кыла: "Биргән өлешеңне һәм калдырган өлешеңне Аллаһ Тәгалә бәрәкәтле итсен" ди. Аннан соң Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямның соңгы хәрби йөреше, соңгы газваты Табук сугышы. Византия империясы Мут сугышында инде җиңелгәннән соң ничектер инде үзләренең авторитетларын, үзләренең дәрәҗәсен кире күтәрер өчен зур бер гаскәр туплый. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямга бу хәбәрләр килеп ирешә. Һәм ел бик авыр була, куры була, кешеләр дә җитми, маллар да җитми, акча да җитми, мөмкинлекләр дә җитми, вакыт та кыска. Кыска гына вакыт эчендә армия туплап, гаскәр туплап шушыны дошманга каршы җибәрергә кирәк. Һәм менә бу вакытта бер төркем сахабалар радиллаһу анһум Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килделәр. "Эй Аллаһ илчесе, безгә рөхсәт итче шушы Аллаһ юлында көрәшергә" ди. Ләкин аларны алып барырга акча булмый, аларга бирергә корал булмый, аларга бирергә хайваннар булмый. Һәм алар йылы-йылы күзләре яш белән тулып кайтып китәләр. Соңыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям мөрәҗәгать итә бөтен мусульманнарга: "Булдыра алганча Аллаһның диненә ярдәм итегез" ди. Һәм Габдурахман ибн Гауф янәдән өенә кайтып килә һәм үзе белән 200 укый. Ул шунда инде үлчәм берәмнеге була. Безнең үлчәмгә күчергәндә 24 килограмм алтын алып килә. Менә бу ди Аллаһ илчесе ди, 24 килограмм алтын бу Аллаһ юлында булачак садака ди. Умар ибн аль-Хаттаб радиллаһу анһу әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга: "Мин Габдурахман ибн Гауф бары тик гөнаһ кына кылды дип уйлыйм" ди. Чөнки ул гаиләсенә бер әйбер дә калдырмаган ди. Ягъни соңгы акчаларын китереп бетергән ул ди. Бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның бер хадисе бар: "Кешегә ди җитерлек гөнаһ булыр ди, үзе тәэмин итә торган кешеләрне калдырса ди. Ягъни тәэмин итми башласа ди, җитерлек гөнаһ булыр" ди. Һәм Умар ибн аль-Хаттаб әйтә инде, ул тәэмин итәсе акчаларын ди, гаиләсен тәэмин итәсен бер тиенне дә калдырмыйча монда китереп бирде һәм монда әҗр түгел, монда кирсенчә гөнаһ кына бардыр ди. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Габдурахман ибн Гауфтан сорый: "Эй Габдурахман, син гаиләңә берәр әйберне калдырдыңмы соң?" ди. Тегесе әйтә: "Мин гаиләмә тотканымнан күбрәк һәм яхшыракны калдырдым" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям гаҗәпләнеп сорый: "Күпме?" дип. Ибн Гауф әйтә:
Аллаһ һәм аның илчесе вәгъдә иткән ризыкны, хәерлелекне һәм әҗерне ди. Ягъни ул соңгы акчаларын китереп бетергән була, ләкин инде хәерлерәк кала торганы ди ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы ди. Һәм Табук җиренә баргач, бу сугыш инде гомумән караганда 50 көн дәвам итә. Шуның 30 көнен мусульманнар юлда үткәрәләр, 20 көне шушы сугыш җирлегендә була. Сугыш булмый кала. Кафирләргә дип әйтик инде, шушы Аллаһ дошманнарына Аллаһ Тәгалә курку сала һәм алар сугыштан качалар. Менә шушы җирдә булганда Аллаһ Тәгалә Габдурахман ибн Гауфны тагын бер төрле итеп хөрмәтли. Намаз вакыты керә, азан әйтелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям кайдадыр китеп торган була. Һәм инде камат әйткәч, имам булмый, без әйттек бит инде Габдурахман ибн Гауф ул фатва биратыр, фатва әхле була, гыйлем иясе була, һәм ул имам булып баса. Беренче рәкъгатын битергәндә Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям намазга кушыла. Габдурахман ибн Гауф урынын бирмәкче була Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга, ләкин Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям ишара ясый, кал урыныңда имам булып намазны тамамла дип. Ягъни Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзе шушы Габдурахман ибн Гауфка уйып намазын башкара. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямның без әйтүебезчә Табук сугышы соңгы газваты була, узакта тормый ул вафат була. Һәм ул вафат булганнан соң Габдурахман ибн Гауф мөэминнәрнең аналарын, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның хатыннарын тәэмин итүне үз өстенә ала, бүтән көе. Бер вакыт Ибн Гауф бер җирне 40 мең динарга сата. Һәм акчасының бер тиенен дә үзенә калдырмыйча, Бану Зухра, бу инде Аллаһ илчесенең анасының кавымы, фәкыйр мухаҗирләр һәм башка мусульманнар һәм Аллаһ илчесенең хатыннары арасында бүлеп бетерә. Бер тиенен дә калдырмый. Гайша анабызга аның аңа тиеш өлешне җибәргәч, ул сорый, кем җибәргән моны дип. Аңа әйтәләр инде Габдурахман ибн Гауф радиллаһу анһу дип. Гайша анабыз әйтә, Аллаһ илчесе миңа әйтте ди, ла яхну алейкунна мин баъди илля ас-сабирун. Миннән соң сезгә карата сабырлар гына кызгану хисе тойырлар ди. Ягъни менә шушы сабырларны Аллаһ Тәгалә бит инде җәннәтләре белән сөендерә. Шушылар арасында Габдурахман ибн Гауф та була. Аллаһ Раббыбыз илчесенең дугасына җавап бирә. Менә бу хутба башында әйткән идек бит инде, Аллаһ Тәгалә синең малыңны бәрәкәтле итсен дип. Һәм чынлап та Габдурахман ибн Гауфның малы бәрәкәтле, сәүдәсе киремле була. Аның караваннары Мәдинәгә будай, он, кием салым, майлар һәм кешеләрнең хаҗәтләре төшкән бөтен әйберләрне төяп кайта торган булалар. Бер көнне Габдурахман ибн Гауфның 700 дөядән торган караваны Мәдинәгә кайтып керә. Һәм инде риваят кылына, җирләр селкенә башлады ди. Һәм шушы тавышларны ишеткән Гайша анабыз сорый кешеләрдән, нәрсә бу дип, нинди җир селкенүләр һәм нинди тавышлар бу дип. Һәм инде әйтәләр, бу ди Габдурахман ибн Гауфның кирәк-ярак төялгән 700 дөясе ди, 700 дөядән торган караваны ди. Һәм Гайша анабыз әйтә, Аллаһ аңа бу дөньяда биргән малларын бәрәкәтле кылсын, ләкин ахират савабы әлбәттә бөегрәк дип әйтеп куя. Менә шушы сүзләр Габдурахман ибн Гауфка радиллаһу анһуга барып ирешәләр. Ул йөгерә-йөгерә Гайша анабыз янына килә һәм әйтә, "Әй анам, син шаһид, мин бу караванны булган бүтән әйбере белән Аллаһ юлында садака итәм" ди. Хәтта бүтән дөяләре белән ди. Һәм инде Аллаһ илчесенең дугасы сәбәпле Габдурахман ибн Гауф иң бай сахабәгә әйләнә. Ләкин бу байлык ләкин шушы байлыгын ул бүтән көе Аллаһ юлында сарыф итә. Аллаһ ризалыгы өчен тота. Һәм шушы байлык аны берничек тә бозмый. Шушы байлык аны берничек тә фитнәләндерми. Риваят кылалар ки, әгәр дә ул ди үзенең куллары арасында утырса ди, танып булмаган кайсы Габдурахман дип. Ягъни куллардан аерылып тормаган хәтта. Вафаты якынлашкач, бик күп кулларын иреккә җибәрә. Бәдер сугышында катнашкан исән сахабаларның һәрберсенә 400 динар. Менә шуны инде санап чыгарсак, бер кешегә 1 кило 700 алтын. Һәрбер кешегә менә шу Бәдер сугышында катнашкан кешеләргә 400 динар алтын калдыра. Аларның саны ди 100 була ул вакытта. Бу әле васыят кенә. Васыят ул бүтән калган мирасның 3тән береннән генә бирелә бит инде. Аллаһ илчесенең һәр хатынына бик күп мал васыят итеп калдыра. Калган малын мирас итеп калдыра. 1000 дия, 100 ат, 3000 сарык. 4 хатыны була. Шуларның һәрберсенә мирас буларак
Бүтін малының 8-ден 1 өлеше бирелә бит инде. Мирас буларак 80 мең динар тия һәр берсенә. Аның мирас буларак калдырган алтын көмешләрен кешеләр варисларына бүлгәндә балталар белән чабалар. Хәтта аларның куллары авырта башлаганчы ди. Ләкин инде әйтүебезчә инде янәдән кабатлыйбыз, шушы байлыклар аны берничек тә бузмады. Исән вакытта бер вакыт ураза тоткан көнне аңа инде ифтар кылыр алдыннан ризык китерәләр. Шушы яхшы ризыкка карый да ул әйтә: Мусгаб ибн Гумайр радиллаһу анху Ухуд сугышында үтерелде ди. Без аны күмгәндә бер кәфенлектән башка, бер чүпрәктән башка бер әйбер тапмадык кәфенлек буларак ди. Аның белән аның битен капласак, аягы ачылды. Аягын капласак, аның бите ачылды ди. Һәм мин куркам, Аллаһ Таала безгә бу дөньяда ук нигъмәтләрен ашыктырып биреп бетереп, җәннәттә бер әйбер дә калмас дип. Һәм үксеп елый башлый. Шул хәтле елый ди, хәтта шушы китергән ризыкка карата ниндидер бер җирәнү хисе тыя һәм инде аны ашамыйча борылып китеп бара ди. Абдурахман ибн Гауфка ике дөньяда да бәхет һәм сәгадәт насип була. Аллаһ илчесе аны үзе җәннәт белән сөендерде. Җиназасын кабергә Аллаһ илчесенең әнисе яклап туганы Саъд ибн Аби Ваккас радиллаһу анху алып бара. Җиназа намазын ике нур иясе булган Усман ибн Гаффан радиллаһу анху укый. Гали ибн Аби Талиб аны узатып кала. Инде менә күрәбез, әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә biz сөйнәбез, Аллаһ Таала безгә ризыкны мул итеп бирә. Мусламаннар арасыннан бай булучылар да арта. Әлхәмдүлилләh, чынлап та бер караганда инде Аллаһ Тааланың без нигъмәтләрен күрергә тиешбез. Ләкин шул ук вакытта карагыз, шушы сахабалар, алар инде җәннәт белән сөендерелгән. Алар инде курка торган булалар. Безгә бу дөньяда ук шушы саваплар бирелеп бетә бугай дип. Һәм инде Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызның да малларына бу дөньяда да бәрәкәт насип итсә иде, һәм инде үзе Аллаһның рәхмәте белән җәннәтләрдә дә барчаларыбызны да безгә бергә җыйса иде Аллаһ Раббыбыз. Аллаһ в Коране говорит: «Бойтесь Аллаха по мере своих возможностей, слушайте, повинуйтесь и расходуйте во благо самим себе, а уберегшиеся от собственной алчности являются преуспевшими. Если вы одолжите Аллаху прекрасный займ, то Он приумножит его для вас и простит вас. Аллах благодарный, выдержанный, ведающий сокровенное и явное, могущественный, мудрый». Сподвижники пророка, саллаллаху алейхи вассалям, были самыми благородными и щедрыми из людей нашей уммы. Они жертвовали на пути Аллаха, чтобы Его слово утвердилось на земле. Они жертвовали так, что лицемеры обвиняли их в показухе. Аз-Зухри передает, что во время жизни посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, Абдурахман ибн Гауф вначале пожертвовал на пути Аллаха половину своего имущества, 4000 динаров, после чего он дал еще больше, 40 000 динаров. Также он жертвовал свыше 1000 верховых животных на пути Аллаха, и большая часть его денег были накоплены через торговлю. В другой версии этого хадиса сообщается, что лицемеры Медины издевались над Абдурахманом ибн Гауфом, радиаллаху анху, когда он отдал половину имущества, сказав, насколько же Абдурахман силен показухой. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء.